Bana soda hayırlı kişiler çıkarlarız. Zakazdan kapı çıktım. 4 saat çıkan yok. Şunu soğukkan oramda kuatı bittim. Mikarım koyup mata yüzüge kireyim. Benim kış yetken. Oyakta kız böylekim miydi? Oyağım da katına burunlarım da kızıl olmasın yarı. Hadi ben sizge bik dizgine rast. Koy sette balam zakaz bik zor tuğul. Şu an kura bik dizgine yarı mı? Biz ana zalgağını alıp kırık. Hazır ben şundağına dizgine kursatып alıp. Кішкенеңіне болса да орал. Нәрселер бар соңында, нәрселер бар. Һәр вакыттагыча үземнең яраткан чәч буйларымны алам, скидка булганда күбрәк алам. Өчне алганмын әле бу юлы. Шундый әйбәт миңа ошый ул, менә шушы краскадан соң чәчләр йомшарып кала. Йомшак тарарга да бальзам шикелле, бик ошый миңа. Нәрселер дип әйтсәм, бу юлы инде савытлар юа торган. Менә монда сода эффект белән. Минем яраткан парфюм. Моны инде пирожки кебек сразу алып бетерәләр, теге мичтән төшкән пирожки кебек бу. Кеше үземә дип алам да, кемдер сорый да бирәм. Менә хәзер тагын яңадан заказ ясадым. Менә бусын инде иреме алдым. Аның кибетел турында бик күп сөйләргә була, шундый әйбәт бу. Теш сызласа да менә врачка барыр алдыннан әз генә басып торырга да әйбәт әйме. Аннан соң тешләрне бик чист тарта бу. Дисналарны әгәр дә авырта торган яисә шундый теге сизгер икән тешләрегез, шулай ук булыша. Шишкалар менә барлыкка килә башлый инде, әйме кемнең теге әзрәк тешләре белән шундый әз генә проблемалар була икән. Менә шундый воспаленияларны бетерә инде бу, әйме ялкын сынган шундый теге, мәсәлән, теш алдырасыз икән, шулай ук шушы аполаски бител белән дә бик әйбәт. Шулай ук менә профилактика өчен дә шайтырып әзрәк чайкап йөрергә була тешләрне. Фторсыз, спиртсыз инде бу. Бик ошады безгә. Мин иреме алдым әле монысын. Мин үзем дә теге минем тешләр белән гел шундый проблемалар булгач, шундый аполаски бител миңа да бик файдалы. Менә мондыйлар, әле тагын бер төрлесен алам мин. Менә бусы бик ошый безгә. Духилар духи инде, духи булмады. Һаман заказ ясарга туры килә. Бик ошый. Бик шәп духи менә бу. Шулай ук скидка бара. Әгәр дә скидка белән аласыгыз килсә, әле сез өстәмә 20% скидка белән скидканы да куша аласыз. Бик арзанга төшә. Шулай ук менә дезодорант, спиртсыз, әйбәт дезодорант. Тагын бер савыт юа торган. Монысы безнең Алманыкка. Һәм тагын яңа төрле менә мондый рефрешерлар чыккан. Рефрешер нәрсә ул дисәгез, бу инде безнең исләрне бетерә киемдәге, әйме, тукымадагы киемдәге. Аннан соң бу безнең шундый теге жидкий утюг дип әйтәбез инде без моны. Утюг буларак та кулланып бу. Менә шулай утюг лисе килмәсә, шушы рефрешер белән генә рәхәтләндереп утюглап алып була. Юка тукымаларны утюгләгәндә әйбәт инде бу, күлмәкләрне, юка күлмәкләрне. Кайтам инде авылыма. Алга тапшырдык. Киттек. Яқты шындай қар яуғаш. Соғып бүгін. Желі бар. Kaydan əli avalıma Sıraşırga Xəl əkvəller İyisənim benim ikən görüşetirə Əkəylerde var mikən İyisənim benim ikən görüşetirə Əkəylerde var mikən